Әузу биллахи минеш-шайтанир-раҗим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле мөселманнар, газиз туганнар, менә әзрәк сезнең сорауларыгызга җавап бирергә вакыт табылды. Шуңа күрә менә беренче сорау ул Рамазан аена кагылышлы сорау. Сорау шундый иде: йөкле хатыннар һәм имезә торган бала, имезә торган хатыннар турында һәм аларның Рамазан аенда уразалары турында әзрәк аңлатма ясалмассыз микән? Шундый сорау иде. Иң беренче әйтәсем килә, безнең ислам динебез Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән, боерылган фарызларга карата бик йомшак һәм бик җиңел дин. Расулулла алейхиссалату вассалам әйтте: "Яссир ва ла тугассир", җиңеләйтегез, үзегезгә авырайтмагыз. Инде сорауга килгәндә, йөкле хатыннар һәм имезә торган хатыннарын алар Рамазан аенда нишләргә тиешләр? Сорауны әйдәгез икегә бүлик. Беренчесе ул йөкле хатын-кыз. Шәригать буенча, имам Әбу Ханифа мәзһәбе буенча, йөкле хатын-кыз, әгәр дә аның менә шул йөкле вакыты Рамазан аена туры килә икән һәм ул үзенең сәламәтлеге өчен һәм үзенең әле тумаган баласы өчен зарар, зыян килә дип, ураза тотсам, ягъни зарар булыр дип, сәламәтлеккә ни булыр дип, зыян китерер дип, әгәр дә ул курыкса үзе өчен һәм баласы өчен, шул очракта аңа ураза тотмасам була. Һәм шул тотмаган көннәрне ул бүтән айда, инде бала тугачмы, кайтарырга, Аллаһ Тәгаләгә кайтарырга тиеш, каза кылырга тиеш. Монысы беренчесе. Икенчесе, ул да булса имезә торган хатын-кызлар, бала имезә торган. Шәригать буенча белгәнебезчә, имезү вакыты ул инде 2 ел була. Баланы имезгәндә Рамазан аена туры килә икән шул вакыт, шулай ук әгәр дә хатын-кыз үзе өчен һәм баласы өчен сөте юкка чыга дип курыкса, шул очракта аңа шулай ук баланы имезеп, шулай ук аңа уразаны шул имезү вакыты беткәч, яки уже вакыт узгач, аңа уразаны бүтән көннәрдә шулай ук тотып бетерергә кирәк. Ничә менә көн ул тотмады ураза, шуны язып, аерым дәфтәргә көннәрне санап, инде аннары ул көннәрне шулай ук Аллаһка ул кайтарырга тиеш. Менә шул 2 төркем инде хатын-кызларга, шул йөкле хатыннар һәм бала имезгән хатыннар, аларга менә галимнәр шундый киңәш бирәләр. Рамазан аенда бөтен кеше ураза тота. Ураза тотмаган кешеләр, мәсәлән, авырый торган, яки йөкле хатын, яки имезә торган хатын, аларга менә шул көндез бөтен кеше ураза тотканда, ашамаганда, эчмәгәндә, үзләренең ничек ашаганнарын һәм нинди ризыклар ашаганнарын бөтен кешегә күрсәтеп, урам буенча ашап йөреп, яки социаль челтәрләрендә үзләренең нинди ризыкларын ашаганнарын көндез вакытында лучше күрсәтмәскә. Ягъни бу Рамазан аена карата, Рамазан аен хөрмәт итүгә санала. Шуңа күрә Аллаһ Субханаху ва Тәгалә безгә, һәр кайсыбызга да саулык, сәламәтлек бирсен һәм Рамазан аеның уразасын инде каршы алырга, тотарга һәм гаит көннәрендә һәр кайсыбызга очрашырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.